إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглау хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа Аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан адаштырса, аны беркем дә туры юлга күндерә алмас. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кемне дә булса үз рәхмәте белән хак юлга чыгарса, аны беркем дә шушы юлдан адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый тақвалык белән куркыгыз, тақвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз әгәр ике кеше, ике мөселман ир белән хатын никахлашсалар, гаилә курсалар, аларның һәрберсенең хукукларын билгеләде. Һәрберсенә яңа өстәмә вазифалар булдырды. Һәм менә шушы вәгазьдә шул хатын хукуклары хакында сөйләп үтәсем килә. Һәм инде әлбәттә мин үзегез арасында, сезнең арагызда иң үрнәк ир түгелмен. Һәм шуңа күрә ушбу сүзләрем иң элек үземә бер насихат булсын. Һәм инде аннан соң да сезгә, барчагызга да вәгазь насихат итеп булса иде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, ислам динендә ир үтәргә тиешле булган хатын хукуклары, алар акчалата булырга мөмкиннәр, матди хукуклар булырга мөмкиннәр. Һәм алар шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, әле мәгънәви хукуклар да булырга мөмкин. Һәм күркәм тормыш, зарар итмәү, гаделлек ише, һәрбер хукуклар алар мәгънәви хукуклар булып торалар. Һәм Аллаһ Раббыбыз хатын-кыз хукуклары хакында Коръәндә ачык итеп әйтә. Бакара сүрәсенең 228-нче аятында Аллаһ әйтте: "Валахунна мислу аллази алейхинна бил ма'руф". Аллаһ кушканча хатын-кызларның вазифалары булган кебек, аларның хукуклары да бар дип әйтә. Бу аяттан күренгәнчә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә хатын-кызларның хукуклары булганлыгын һәм үтәлергә тиешлелеген әйтеп бирә һәм әмр итә. Һәм бу әмр, мөхтәрәм җәмәгать, Коръәндә генә түгел,
Ул хәтта Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сүннәтендә дә килә. Пәйгамбәребез Мухаммад әйтте: "Сезнең арагызда иң яхшыларыгыз үз гаиләләренә яхшы булганнар", дип әйтә. Мин ди арагызда гаиләмә иң яхшы мөгамәлә күрсәтүче, мөгамәлә кылучымын дип әйтте Пәйгамбәребез. Димәк, гаилә тормышы, ир белән хатынның бергәләп яшәүләре ул әле ирне генә көйләү түгел, ул әле ирне генә җайлап йөрү түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Ул хатынның да күңелен күреп, аның белән күркәм рәвештә гаилә корып, бер-береңне хөрмәтләп, яратып, матурлыкта, тынычлыкта яшәү булып тора. Һәм бу хукукларны үтәү безгә, ирләргә зур җаваплылык булды. Чөнки хатыныңны әгәр дә нинди дә булса эштән тыйсаң, ул эш аңа хәләл булса, җаваплыгы синең өстеңдә. Әгәр дә син нинди дә булса эшне хатыныңа эшләргә рөхсәт итсәң, ул тыелган харам эшләрдән булса, шулай ук җаваплыгы синең өстеңә кайтачак. Һәм шуңа күрә шул хукукларның берсе, мөхтәрәм җәмәгать, гаиләңне тәэмин итү. Гаиләңне тәэмин итү ул гарәпчә нафака дип атала. Һәм ислам дине галимнәре бердәм фикердән ир хатынын тәэмин итеп торырга тиеш дип әйттеләр. Ибн Хазм Маратибул Иҗма' исемле китабында былай дип әйтә. Галимнәр бердәм фикердән былай дип әйттеләр: хатын бай булса да, аны тәэмин итеп тору иренә тиешледер, обязательныдыр дип әйтә. Хатыннан башка бүтән бай кеше булса дип әйтә. Икенче бер бай кеше булса, аны тәэмин итеп тору ул инде тиешсездер, не обязательно дип әйтә. Чөнки Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 233 аятында әйтә: "Ва алал маулуди лаху ризқухунна ва кисватухунна бил ма'руф." Баласы туган әтинең өстендә баласының әнисен яхшылык белән, нормасы белән ризыкландыру һәм киендерү вазифасы бар дип әйтә. Димәк, хатынны тәэмин итү, ашату, киендерү хатыннарның хакы булып тора. Һәм безнең ирләрнең вазифасы булып тора. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә Хинт бинт Утба исемле хатынга былай дип әйтте: "Иреңнең байлыгыңнан үзеңә һәм балаңа җитәрлек акчасын яхшылык белән ал" дип әйтә. Ни өчен ал дип әйтә? Чөнки бу хатынның хакы булып тора. Икенче бер аятта Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Лiyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra." Аллаһ Тәгалә әйтте: "Иркен, бай тормышлы кеше акчасын мөмкинчелегенә карап сарыф итсен ди. Кемнең хәле авыррак булса, ярлырак булса, Аллаһ биргәннән көче җиткәне кадәр бирсен ди. Кемгә бирсен? Хатынына, гаиләсенә бирсен ди. Һәм Аллаһ үзе биргән байлыктан да күбрәк бирергә һич кемне дә көчләми. Авырлыктан соң Аллаһ җиңеллеген насип итер" дип әйтә. Һәм шуңа күрә галимнәребез ни өчен ир гаиләсен тәэмин итәргә тиеш дигәч, алар әйтәләр: хатын иргә кияүгә чыкканда, ул хатыны иренә буйсынды, аның кул астына керде һәм ире кул астында тоткынлыкта кебек мәхбүс ителде ди. Һәм шуңа күрә күпчелек вакытын иренең өендә үткәрә, ире рөхсәт итмичә йортыннан чыкмый һәм балалар тапса, балаларын тәрбияли, карый дип әйтә. Ир дип әйтә, ул нәрсә эшли? Ул күпчелек вакытын тышта үткәрә, акча эшли, ризык таба. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә шушы хатын-кыз иренең йортында мәхбүс булганга хатынынны тәэмин итүне иргә фарыз кылды. Иренә бер вазифа итеп кылды. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу инде моны хикмәте хатыныңны тәэмин итеп торуда дип әйтәләр. Тәэмин итү дигән сүзнең мәгънәсе ул җәмәгать хатыныңның ихтияҗларын үтәү. Ашау булсынмы, кием булсынмы, нинди дә булса ярдәм булсынмы, торак булсынмы, яши торган квартира, йорт булсынмы, дәвалану өчен кирәкле әйберләр булсынмы, һәрберсе җәмәгать һәрберсен ире булдырырга тиеш. Һәм шуңа күрә аның ашатуы, киендерүе дә хатынның хәленә карап
бирелергә тиеш. Минимальный нормалар белән түгел, ихтияҗына карап бирелә. Чөнки бар кайсы бер акыллы кешеләр, алар әйтәләр, мин ди хатынга көненә бер уч бодай бирсәм, инде кыш көне туңмаска бер телогрейка бирсәм, шуның белән мин үз фарзымны үтәдем дип уйлыйлар җәмәгать. Юк, алай түгел. Хатыныңның ихтияҗларын, хаҗәтләрен күпме кирәк, шуны хәтле үтәсәң, шул җәмәгать тәэмин итүне башкардың дип атала. Аллаһ Раббыбыз Бакара сүрәсенең 236 аятында әйтә: وَمَتِّعُوهُنَّ عَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ مَتَاعًا بِالْمَعْرُوفِ. Аларга бүләкләр бирегез ди. Ягъни хатыннарыгызга бүләкләр бирегез. Байлар мөмкинчелегенә карап, һәм ярлылар мөмкинчелегенә карап бирсеннәр дип әйтә. Һәм шуңа күрә, әлбәттә тормышыбызда төрле хәлләр булырга мөмкин. Кемдедер Аллаһ Тәгалә ярлылык белән, фәкыйрлек белән сынарга мөмкин. Ләкин фәкыйрлек иратка, ир кешегә бер өендә ялкауланып утырырга, теләнеп йөрергә бер сәбәп булырга тиеш түгел. Һәм инде бүтән сәбәпләрне үтәп, бүтән форсатларны кулдан ышкындырмыйча тырышырга кирәк. Һәм хатын да гаиләгә карата булдыра алганча кадәр, хатынга гаиләгә булдыра алганча кадәр ярдәм итеп тәэмин итүне калдырмаска тиешбез. Һәм инде кайсы бер кешеләр әйтәләр, хатын гафу ит, акчам юк, сине тәэмин итә алмыйм дип, үзенә карасаң, йортында бутын күтәреп түшәмгә төкереп ята җәмәгать. Менә бу аклану һич тә дөрес түгел. Бу бик зур хата. Бер әйбердә эшләмичә йортыңда алай аклану зур гаип булып санала. Икенче хукукларның берсе ул да булса гаиләң белән, хатының белән матур итеп гомер кылу. Матур яхшы мөгамәләдә булу. Һәм яхшы мөгамәлә дигәндә моның мәгънәсенә барлык изгелекләр керә. Хатыныңа хөрмәт белән, ярату белән карау, аның күңелен күрү, аны сөендерү, шулай ук матур гомер итү, яхшы мөгамәлә кылуга карый, шулай ук хатының белән яхшы яшәү, ул җәмәгать аның кимчелекләрен дә күрә белмәү. Ягъни кимчелекләрен онытып тору. Һәм инде аның кимчелекләренә сабыр итү һәм түзү. Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә 19 аятында бу хакта булай дип әйтте: وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَإِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Аллаһ Тәгалә әйтә: хатыннарыгыз белән матур, күркәм яшәгез ди. Әгәр хатыннарыгызны яратмасагыз, сабыр итегез. Бәлки Аллаһ сезгә яратмаган эшләрдә сезгә күп игелек, күп яхшылык кылыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күркәм холыклы булуны, иманыңның камил, совершенный булганлыгын гаиләңә яхшы мөнәсәбәттә, яхшы мөгамәләдә, яхшы отношенияларда булуны белән чагыштырды. Бер хадистә әйтелә, мөэминнәр арасында иң камил иманлы булганысы иң күркәм холыкка ия булганысы дип әйтә. Һәм сезнең арагызда иң яхшылары хатыннарына яхшы булганнары дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу эштә хатын белән матур, күркәм рәвештә яшәүне безгә иң зур үрнәк итеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе күрсәтте. Мин ышанамын, бөтенегездә яки күбегездә ишеткәнегез бардыр, Пәйгамбәрбез Мухаммад хатыны Гайша белән йөгерешеп узышканнарын. Шулай бит, йөгергән бер тапкыр Гайша җиңгән, икенче тапкыр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям җиңгән, ләкин җентекләп уйлап карагыз әле җәмәгать. Фикер йөртегез. Пәйгамбәрбезгә ул вакытта ничә яшь иде? 53 яшьтән дә күбрәк иде. Чөнки бу хәл Мәдинәдә булган. Бу хәл Мәдинәдә булган, Пәйгамбәрбезгә 53-тән дә күбрәк иде. Һәм уйлап карагыз, 53 яшьлек ир хатыны белән шаяра, хатыны белән узыша, хатының күңелен күрә. Без җәмәгать 30 яшьтә булыйкмы, 40 яшьтә булыйкмы, 50 яшьтә булыйкмы, без хатын белән шулай шаярабызмы? Аның күңелен шулай күрәбезме? Эштән соң кайткач ашарга пешердеңме? Моны әзерләдеңме? Балаларны карадыңмы? Теге кинода бар бит әле тегене, капусту посолила, ботинки почистила дип кирип сорый башлый. Шулай бит. Без җәмәгать аның күңелен, аларның күңелләрен күрәбезме? Мин әйтмим, бу сораулар кирәк түгел дип. Бу сораулар да кирәк. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, без хатыннарыбызга шаярып,
үзебезнең йомшаклыкларыбызны күрсәтеп, ягымлыкларыбызны күрсәтеп, җәмәгать, менә бу да безнең хатыннарыбыз белән матур яшәүнең бер күренеше. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям 53 яшенә булуына карамастан безгә зур үрнәк күрсәтте. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям тагын бер хадисендә әйтә: "Дөрестлектә хатыннарга яхшылык күрсәтегез. Дөрестлектә хатын-кыз кабыргадан яратылды. Кабырганың да иң кәкре урыны өстедер. Һәм ул кәкрелекне турайтырга теләсәң, аны сындырырсың. Әгәр дә калдырсаң, ул кәкре булып калыр. Шуңа күрә хатыннарыгызга яхшылык белән, саклык белән эш итегез", дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм бу хадистән күренгәнчә, бер камил кеше юк. Ягъни дөньяда бер хатасыз фәрештә кебек бер кеше юк. Һәрбер кешенең бар кимчелеге, бар нинди дә булса хатасы, шулай ук хатыннарыбызның да. Хатын, аның җәмәгать, ул камил түгел. Ул совершенный түгел. Аның бар кимчелекләре, аның бар хаталары. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям шул хаталары була турып та, аның белән күркәм рәвештә, матур рәвештә яшәргә әмер итте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мөэмин ир мөэминә хатынга нәфрәт белән карарга тиеш түгел", ди. Әгәр дә ул хатынының бер холкын яки бер гадәтен яратмаса, икенче холкыннан, икенче ягыннан һәм икенче гадәтеннән риза булыр, яратыр, дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә, әгәр дә яратып, әгәр дә ошатып өйләндең икән, никахлаштың икән, рәхим ит, гомереңне матур иттереп яшә. Хатынны кыерсытма һәм күркәм мөгамәлә күрсәт. Һәм шулай ук җәмәгать, матур яшәүнең капма каршы ягын да күрсәтәсем килә. Кайсы бер кешеләр, мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә бик зур булган хата кылалар. Кайсы бер ирләр зур бер явызлык кылалар, ул да булса җәмәгать хатыннарына кул күтәрәләр. Хатыннарына кул күтәрәләр, куллары белән җәберлиләр, рәнҗетәләр. Алла сакласын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям хатыннарына бер көнне берничә хатын килә. Һәм әйтәләр, ирләреннән зарланалар. Ирләре кыйный ди. Ирләре кул күтәрә ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям бу хәбәрне ишеткәч, чыкты да былай дип әйтте: "Күп кенә хатын-кызларыгыз", дип әйтә, ягъни хатыннарыгыз ди, "минем гаиләләрем, минем хатыннарым янына килеп, ирләреннән зарландылар", ди. "Белегез", ди, "хатыннарын кыйнаучы ирләр сезнең арагызда яхшылары түгелдер", дип әйтә. "Это не лучшие люди среди вас", дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә бу хадистән нәрсә без күрәбез, җәмәгать? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям кул күтәрүне тыйды. Хәерсез гамәл дип атады. Бу гамәлне эшләүче ул кешеләр арасында, җәмгыять арасында яхшы кеше түгел. Ул үрнәк кеше түгел. Һәм шуңа күрә уйлап карасаң, җәмәгать, башыңны уйлатып әгәр дә фикер йөрсәң, ничек иттереп хатыныңны көндезен дөмбәсләп, көндезен кыйнап, кич белән аның белән бергә ятырга мөмкин? Ничек иттереп аны көндезен рәнҗетеп, аны елатып, кул күтәреп, кич белән төнлә белән аның белән ләззәтләнергә мөмкин? Ничек? Мөмкин түгел. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, шулай шушы кул күтәрүдән сакланырга тиешбез. Һәм галимнәр әйтә иделәр: "Кем ди хатыны белән идарә итәргә өйрәнсә, ул ди ил белән дә идарә итә алыр", дип әйтә. Һәм шуңа күрә кул күтәрү ул җәмәгать иң соңгы эш, самый последняя инстанция. Моны да эшләсәң бүтән юк ахырдан, бүтән берничә тәэсир итә алмыйсың хатыныңа. Һәм бу җәмәгать гадәттә зәгыйф булган кешеләрнең ысуллары дип әйтәләр. Это способ слабых людей дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә кемдер әйтергә мөмкин: "Бит Аллаһ Тәгалә Куръанда Ниса сүрәсендә хатыннарыгызны сугыгыз" дип әйтте, ди. Аллаһ Тәгалә рөхсәт итте бит дип әйтергә мөмкин җәмәгать. Әмма ләкин ул аятны тулысынча без укыдыкмы? Аның шушы сүзләргә хәтле булган мәгънәләрен өйрәндекме без? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр дә хатыннарыгыз тыңламаса", дип әйтә, "аларны башта вәгазьләгез", дип әйтә. Аннан соң ятакларны айырыгыз, дип әйтә, бергә йокламагыз, ди. Аннан соң сугыгыз, дип әйтә. Ләкин сугу мәгънәсе нәрсәдә? Галимнәр, тәфсир галимнәре ничек иттереп хатынга сугырга була, ди? Галимнәр әйттеләр, сугулары символический сугу, ди. Авырттыра торган сугу түгел, символический сугу. Һәм шуңа күрә галимнәр хәтта мисал белән китерделәр, кул яулык белән сугу дип әйтәләр. Кул яулык белән сугу, ягъни
кесәбездә йөри торган кул яулыкны үзебезгә сугып карыйк әле, авыртамы ул җәмәгать? Юк, авырттырмый әлбәттә. Яки мисвак белән сугу ди, кичкенә генә таякчык, тешләребезне чистарта торган сивак агачы. Шуның белән сугып карыйк җәмәгать, авырттырамы ул? Һәм менә шушы әйберләр белән сугу дип әйтә. Димәк, моның мәгънәсе авырттыруда түгел, бер жест күрсәтүдә, бер символ күрсәтүдә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, сугу ул җәмәгать вахшиләрчә кыйнау, рәнҗитү мөселман ирләрендә булырга тиеш түгел. Һәм инде әлхәмдүлилләh бүгенге көндә гаиләне тәртипкә китерүгә, гаилә ир белән хатын арасында мәхәббәтне арттыруга күп китаплар язылды. Дини китаплар бар, рус телендә бар, татар телендә бар. Әлхәмдүлилләh. Руслар әйтмешли, зачем изобретать велосипед? Шулай бит. Әгәр дә гаиләдә проблема килеп чыга икән, ул проблема сиңа кадәр ничәмә еллар буена башка гаиләләрдә дә чыккандыр. Һәм шуңа күрә үзең укып, өйрәнеп, шул китаплардан гыйлем алып, шул проблемаларны шишергә миллионлаган ысуллар таба аласың җәмәгать. Сугудан башка миллионлаган ысуллар ничек итеп хатынны тыңлатырга, ничек итеп аны үзеңнеке итергә, ничек итеп аны буйсындырырга, ничек итеп әйткән сүзеңнән хатының чыкмасынга, ул җәмәгать миллионлаган ысуллар бар. Һәм шуңа күрә менә шушы китаплар алып җәмәгать без гыйлемебезне арттырырга тиешбез һәм гаиләдә яшәгәндә хикмәтле булырга тиешбез. Өченче хукукларның берсе ул да булса хатыннарның иренә карата хукукларның берсе ул җәмәгать якынлык кылу белән ләззәтләнү. Кемдер никах дигәч, никах кылгач, инде иң элек ир кеше рәхәтләнергә тиеш дип уйлый. Ир рәхәттә, ләззәттә булырга тиеш дип уйлый. Алай гына түгел җәмәгать. Ир дә ничек ләззәтләнсә, хатын кыз да нәкъ шулай ләззәтләнә. Һәм шуңа күрә без инде еш кына шундый хадисләрне сөйлибез хатыннарыбызга, төнлә ирен кире каккан хатынны фәрештәләр иртәнгәнгә хәтле ләгънәт кылып чыгалар, булай була, тегеләй була дип хатыннарыбызны куркыталар. Бит җәмәгать аларның да безгә карата нәкъ шундый хукуклары бар. Һәм Ибн Хазм исемле бер галим әйтте, хәләл җифете булган хатыны белән якынлык кылу иргә фарыз булды дип әйтә. Иргә фарыз булды ди. Һәм үзең син ничек итеп зина гамәленнән, зина гөнаһыннан сакланасың икән, хатыныңны да нәкъ шулай зина гамәленнән сакларга тиешсең. Ибн Аббас, Аллаһ Тәгалә аннан һәм аның әтисеннән риза булсын әйтте: "Мин хатыным ничек минем алдымда матурлансын, зиннәтләнсен, прихорашиваться иткәнен теләсәм ди, үзем дә нәкъ шулай хатыным алдында матурланырга яратам" дип әйтә. Менә бу җәмәгать сахабадан бик зур насихат. Ничек итеп без үзебезгә, хатыннарыбыз безнең каршыбызда матур булуын теләсәк, нәкъ шулай үзебез дә матур булырга тиешбез. Юынырга, сасы исләр килмәсен, башларыбызны җуырга, авызларыбыздан сасы исләр нәрсәләр килмәсен, чистартып йөреп, көндез булсынмы, ул төнлә булсынмы, ләкин хатын алдында үзеңне матур кылырга тиешсең. Сахаба шулай эшләгән, без сахабадан үрнәк күрергә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә шампунь булсынмы, гель для душа булсынмы, тәмле хушбуйлар булсынмы, менә шуларны һәрберсен кулланырга тиешбез. Бер кардәш әйтә, мин ди кибеткә барганда дип әйтә, литуаль булсыманда, башка кибетләр булсынмы, духи сатып алганда дип әйтә, хатыныма ошаган хушбуйны сатып алам ди. Чөнки ди, миңа иң мөһиме нәрсә, хатыным миннән тәмле исне сизеп рәхәтләнсен. Менә бу җәмәгать һәрберебезгә кирәкле булган бер бәхетле тормышның ачкычларының берсе булып тора. Һәм бүгенге вагазымда соңгы 4нче хукук турында искә алып үтәсем килә, ул да булса җәмәгать хатыныңны дин нигезләренә, дин фарызларына өйрәтү. Тәһарәт булсынмы, гысл булсынмы, намаз, ураза яки башка гыйбадәтләр булсынмы, һәрберсен өйрәтү, харамнардан саклау бу җәмәгать безнең ирләрнең вазифасы булып тора. Аллаһ Тәгалә Тәхрим сүрәсенең 6нчы аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, ку анфусикум ва ахликум нара" дип әйтә. "Ку анфусакум ва ахликум нара" дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Эй иман китергән бәндәләр, үзегезне һәм гаиләләрегезне уттан саклагыз дип әйтә. Һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр гаиләм каршында, хатыным каршында минем нинди
обязанностьларым бар, нинди вазифаларым бар. Аны ашатырга, эчертергә, киендерергә, аңа яхшы йортта яшатырга дип уйлыйлар. Бит җәмәгать, хатын хокуклары ул тотып карый торган акчалар тагына хокуклар түгел. Алар арасында мәгънәви хокуклар бар. Һәм шул мәгънәви, духовные права дип әйтәбез без. Әйме, шул мәгънәви хокуклар арасында иң мөһиме хатыныңа динне өйрәтү. Хатыныңа динне өйрәтергә бүтән шартларын булдыру. Һәм инде әлхәмдүлилләһ бүгенге көндә мәчетләребез ачык, мәдрәсәләребез эшли. Бүгенге көндә динне өйрәтергә, динне өйрәнергә күп тырышлык кирәк түгел, бүтән җирдә бар ул. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, гаиләләребезне өйрәтергә тиешбез. Булдыра алсак үзебез, булдыра алмасак, нинди дә булса, укытучы хатын-кызларга илтеп, аларга инде шушы дәресләргә җибәреп, алар да диннәрен өйрәнсеннәр. Чөнки әгәр дә алар диннәрен өйрәнсәләр, әгәр дә алар фарызларын үтәсәләр, әгәр дә алар харамнардан саклансалар, алар безнең балаларыбызны да шуңа өйрәтәчәкләр. Алар безнең гаиләбезне дә шуңа өйрәтәчәкләр. Һәм ахыр чиктә нәрсә килеп чыгачак? Ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә кушканча, biz үзебезне дә харамнардан сакладык, җәһәннәм утыннан сакладык, һәм гаиләбезне дә, хатынны, балаларны, якын туганнарыбызны һәммәсен дә җәһәннәм утыннан саклаган булып чыгабыз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, хатын хокуклары, алар бик күп, һәм инде әлбәттә аларны бер генә хөтбәгә сыйдырып булмый, һәм инде булдырылганча кадәр инде сыйдырырга тырыштым инде. Һәм инде иншалла, әгәр дә бу хөтбәдә хатын хокуклары турында сөйләнсә, алга таба иншалла ират хокуклары турында да сөйләргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде Аллаһ Тәгалә барыбызны да хаталардан, кешегә зулымлык китерүдән сакласа иде, хатыннарыбыз белән күркәм тормыш яшәргә насыйп итсә иде, һәм бу дөньяда бергә булган кебек, җәннәттә дә безне хатыннарыбыз белән бергә җыйса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.